شهر رمضان، شهر رمضان، رمضان الذي أنزل فيه القرآن، القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musulmon aziz din kardeşler. Hammangizni tabrik etam Ramazon oyimi. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ramazon oyimiz kirdi. Alloh subhanahu va taolo nasib etsin bu oyimizni ibodatda o'zdirig'a hamda gunohlardan saqlanib Rabbimizga yaqinlayirg'a. Bu Ramazon oyida elhamdülillah ko'p yaxshiliklar bor, ko'p foydalar bor. Allah Rabbimiz Qur'onda da Baqara surasining 182 oyatida Allah subhanahu va taolo aytadir: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Rabbimiz ta'imin iman getirgan mümin musulmonlardir. Sizga ro'za farz qilindi, nechik farz qilindi sizga hadli qavmga, balki Allohdan qo'rqarsiz. Boshqa oyatda Alloh Rabbimiz aytadir: Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi va bayyinatin minal huda val furqan. Allah Rabbimiz bu Ramazon ayında indirildi Kur'an kişilerge hak yolunu ko'rsatir için, haqman batılını ayırır içindir. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Allah subhanahu va taolo bu ayda Rabbimizga ko'pgina yaqinayib, hamda izgi ibodatlar qilib, hamda gunohlardan saqlanayib. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin de hadislari bor. Bir hadisinde de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qachon Ramazon ayı keladi, qachon Ramazon ayı yaqinlashadi, cennet eshiklari ochiladi, hamda jahannam eshiklari yopiladi, hamda shaytonlar chipga balanadi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo nasib etsin bu oyimizda Rabbimizga yaqinayib, ko'pgina ibodatlar qilirga, hamda jannatga oshiqirga, hamda jahannamdan saqlanirga. Boshqa hadisında Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın 5 stolbası, 5 erkeni vardı. Birincisi de şehadetti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. İkincisi de namaz. Müslüman kişiye 5 vakit namaz okurga. Hem de üçüncüsü zekiyat biri, eğer de baylığı bulsa, hali alsa. Hem de dördüncüsü Ramazan ayında bir ay roza tutu. Hem de beşincisi Mekke'de hac kılu. Şunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka hadisinde de Allah Rabbimiz aytadi, adam balasının her bir ibadeti bu kutsi hadiste kelgan. Allah subhanahu taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir ibadetdi adam balası üzeri içindi, məgər roza menim içindi, yani Allah içindi. Şunun için Allah subhanahu taala nasip etsin bu aylarda roza tutup hem de ko'pgina ibodatlar qilib Rabbimizga yaqinayirga. Hem de başka hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazon ayıdır, Ramazon ayıdır, rahmetli kunlardir. Hem de afu etilatirgan kunlardir, hem de o'tdan, jahannamdan qutulatirgan kunlardir. Başka hadiste Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem roza tutuvchi kishining, roza tutuvchi kishining Allah qarshındadır, ağzındandır, zapıxıdır, yani ağzındagi isidir, Allah qarshında yaxshiroq muskustandadır. İnşallah Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde de ro'zadir, Kur'andir, kıyamet günündedir, Allah'ın izini bilen şefiyetçi bulurlardı. Roza gelir, ya Rabbim Allah, bu minedi, kendizlerinde roza tuttu, aşamince, içmince, nefsisinden tıyılıptı, sinen rizalığın için roza tuttu. Bu benden afu etti, bu benden rahmet kıldı. İnşallah Kur'an gelir, Kur'an gelir, Kur'an etir, ya Rabbim Allah etir. Бу төннәр буе, ди, төннәрендә, ди, Коръән укыды синең ризалыгың өчен, ди. Төннәрендә йокламады, ди. Бу бәндәңне афу ит, ди, бу бәндәңне рәхмәт кыл, ди. Иншалла, бер хадиста пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кем, ди, Аллаһка, ди, өметләнеп, ди, бу айда руза тотса, ди, һәм, ди, тәравих намазлары, ягъни кыямы, кыяму ләйле намазларын, тәравих намазларын укыса, ди, Аллаһка өметләнеп, ди, Аллаһы Сүбхәнә вә Тәгалә барча гөнаһларын афу итәр, ди. Аллаһы Сүбхәнә вә Тәгалә шул ук бу айда, шул ук айда изге Рамазан аебызда Аллаһы Сүбхәнә вә Тәгалә Коръәнне иңдерде Ләйләтүл Кадр кичәсендә. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Аллаһ Субхана ва Тәгалә бу айда Коръәнне иңдерде. Бу айда Аллаһ Субхана ва Тәгалә Ләйләтул кичәсендә, Ләйләтул Кадр кичәсендә бер төнендә Аллаһ Субхана ва Тәгалә 1000 айдан да артыграк ди бу Кыямул ләйл кичәсе ди. Ишанарга күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризалыгы өчен, кардәшләр, тырышыйк, бу айда күп кенә Раббыбызга ибадәт кылып, һәм дә бу тәравих намазларында, Кыямул ләйл кичәләрендә Аллаһ Субхана ва Тәгалә якынаеп, шул 1000 айдан да әҗер-сәвапларны Аллаһ каршында алыйк. Аллаһумма амин. Ишаны өчен, кардәшләрем, инша Аллаһу Тәгалә бу насыйхатларымны беренче үземә һәм дә сезләргә инша Аллаһу Тәгалә. Бу айларда Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризалыгы өчен күп кенә изгелекләр кылып һәм дә ибадәтләр кылып һәм дә гөнаһлардан сакланыйк. Нинди генә гөнаһ булмасын, зур гөнаһ булсын, кечкенә гөнаһ булсын, янгалдан сакланыйк һәм дә гайбәттән сакланыйк һәм дә буш сүзләрдән, файдасыз сүзләрдән сакланыйк. Нинди генә гөнаһ булмасын. Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә күп кенә истигъфарлар кылыйк. Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә күп кенә зикерләр кылыйк. Күп кенә Коръән укыйк, күп кенә нәфел намазлары укыйк һәм дә тәравих намазларында кыямул ләйл намазларын укыйк. Аллаһ Сүбхәнә вә Тәгалә каршында якыныйк. Чөнки, кардәшләрем, бу Рамазан ае, ничек әйтәбез, бу Аллаһның бер подарогы, бу бер Аллаһның подарогы. Бу Аллаһ Сүбхәнә вә Тәгаләдән иңдерелгән бу ай, 12 ай эчендә бу Рамазан ае иң олы айлардан саналадыр. Шуны ман, кардәшләр, абдырыйк бу нәрсәгә, бу айда күп кенә Раббыбызга ибадәт кылыйк, күп кенә зикерләр кылыйк. Чөнки бу Рамазан аенда гына түгел Раббыбызга якынаю, һәм дә башка айларда да Аллаһ Раббыбызга якынаяйык. Чөнки без белмибез, ни заман үләрбез, кайсы вакытта без үләрбез. Чөнки ибадәт кылган вакытыбызда һәм дә гөнаһтан сакланган вакытларыбызда Раббыбызга ширк тотмыйча, Раббыбызга китсәк, кыямәттә, иншалла, үзебез өчен яхшырак булыр, үзебез өчен хәерлерәк булыр, үзебез өчен Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә дәрәҗәләр аныклап куяр, иншаАллаһу Тәгалә. Бер хадиста пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Кем, ди, руза тота, ди, и сакланмыйдыр янгалдан, ди, и сакланмыйдыр гайбәттән, ди, Аллаһ Раббыбызга андый руза кирәкми, ди, ашамыйча тору һәм дә эчмичә тору. Аллаһ Раббыбыз мохтаҗ түгел безнең тоткан уразаларыбызга. Шуның өчен, кардәшләр, янгалдан булсын, бухтаннан, нахак сүзләрдән булсын, гайбәттән булсын, төрле гөнаһлардан, файдасыз, мәгънәсез сүзләрдән сакланыйк бу айларда. Күп кенә Аллаһ Раббыбызга якынаек, инша Аллаһ Тәгалә. Ахыргы сүзләремне әйтәм, иншаллаһ, Аллаһумма салли аля нәбиена Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәин ва ахири дәгъвана әнилхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Вәссәламү аләйкүм ва рахматуллаһи ва баракатуһ.